Әдәби тапшыруыбызны башлыйбыз. Хөрмәтле радио тыңлаучылар, хәзер без сезнең игътибарга шагыйрь Рәшит Әхмәтҗанның «Бишташ» исемле әсәре буенча эшләнгән радиокомпозиция тәкъдим итәбез. Әсәрне Дания Нурлы белән Илдус Әхмәтҗан башкара. Таш батмыйша су өстендә йөзеп йөрде. Кылгали. Поэмага чакыру. Bir yılmaydım, 5 muңайdım. Сизмәдем дә, таңнар атты. Балкый-балкый кояш мине тау астыннан эзләп тапты. Мин бит әле ул чакларда гөл бөртеге сыман гына. Үлемнәрдән кача-кача кирдем кояш кочагына. Уша алмадым. Авырлыгын дөнья салды канатларга. Көч һәм кудрәт бирде тагын таш ватарга. Каршылады әлмәт мине ташларына ташлар бәреп. Ул ташларны җыя килдем, куя килдем мин күтәреп. Күңел дигән карабыма, җаныма, җыр кәрваныма. Тау кадәрле йөк тиядем, үз аңыма, дәрманыма. Менә монысы моңсыз башка якын барып бәрәсе таш. Ә монысы ятсызның алларына куясы аш. Ә булары куркак башын яуда саклап калган ташлар. Алыйм. Куркак яларны батырларга бәрә башлар. Монысы менә ялгыз юлчы бәргән таштыр бүреләргә. Бирмәгән ул бүреләргә сәфәрчене бүлгәләргә. Таш авырлык, икмәк түгел, бирә алмыйм беркемгә дә. Йортлар салам, суйышлардан исән калган тиреләргә. Һәр тирегә кирәк уя. Бүркетләр кыяга куя, бөҗәкләр ярыкка сыя, карлыгачлар ярга уя. Агач башында да уя, яфрак астында да уя. Кемдер уясыннан туя, йөри-йөри башын жуя. Үземә дә кырдым уя, нигезендә ташлар ята. Ә кемнеңдер нигезендә башлар ята. Таш астына салсам да мин җанның сыгып кайгыларын, онытмагыз, түбә астында мәңге гашыйк йөрәк барым. Сөюемнең яктысыннан балкып тора тәрәзәләр. Кайгыларда бу димәгез, аларда ут сүнсә әгәр. Шакмагыз тәрәзәмә, әллә дип йокладыңмы? Бала чакка барып киләм, сүндереп мин утларымны.
Утрам ташлар үстендә. Күздә яшь яңа киткән. Күлмәкне, ашар икмәкне сугышлар талап киткән. Шатлыгым биш таш уены. Кайгым ачлык, ачлык. Ачлыктан кутылу өчен урманга кирип качтык. Урманнан чыкканчы кайгы таш булып калган катып. Ташлар өстендә утыра балачак чәчәк атып. Я табышлар, я танышлар, ташлары ла ташлары. Учка салгач алар никтер авырая башлады. Бүтән нәрсә авырайды, җиңел әйбер калмады. Авырлыгын күтәргәнгә дөнья безне аңлады. Белдек, җанны, канны, аңны җиңә икән җиңеллек. Җиңелмәскә дидек тә без авырлыкка җигелдек. Авырлыктан яңарды гел каныбыз һәм аңыбыз. Тик шулай кочаклый алды бу дөньяны җаныбыз. Инде чәчләрем ак чәчәк, һаман таш җыям җирдән. Бәхетләр җиңә килгәнгә тәхетләр җимерелгән. Ташларны күккә чөям мин, чиртеп бергә җыярмын. Биш шигъри йөзегемә җем-җем кашлар куярмын. Беренче таш. Бу ташым кешем, телсез калган иң борынгы мәттә. Син телле, син йөрәкле, җиргә син кирәкле, кояшның нәкъ үзе шикелле. Бу таш Болгар бабам торган йортның нигезеннән купкан күрәсең. Мин абындым аңа. Ташым кинәт телгә килде. Нигә тибәсең? Ник тибәсең миңа? Югыйсә бит ил хәсрәте ингән таш булам. Син яшәгән җирнең иң борынгы бер кисәге булам, и улан. Сабыр итеп тора. Тагын башлый. Адәмгә дөнья нәрсә ул? Җирдә сәфәр итә башлагач та бер аягын ташка кисә ул. Исе китә, ташны кулга ала. Карасана, кисә икән бит. Әгәр аны бәрсәм мин күршемә, бу аланнан качып китәр бит. Ризыклары калыр иде аның. Һәм ул ташны бәйләп таякка, гамьсез генә җимеш эзләп йөргән бер адәмгә бәрә. Озакка дуслаша уланнан ташлар белән. Таш савытлар, балта ясый ул. Аннан ташны кеше муенына бәйли башлый, суга ташлый ул. Ут тоткандай ташны кулга алдым. Бәр, ватылмый. Яндыр, янмый ул. Киткәннәрне җибәрмичә гүя, килгәннәрнең җанын барлый ул. Баскан җирем белән мине бергә сил кайырып ташлар иде дә. Соңга калды. Бер ни кузгаталмас борынгы таш инде күңелдә. Әлмәт айы газиз әнкәм сыман барлап багып торды төн ката. Һәм таш мине җир өстенә җәйгән тавышына салып йоклата. Төш күрәм.
Борынгының берсе балта тоткан сырлы иң алдан үзен мәгърур кеше иткән көчнең сурәтләрен тора ташлардан, үзен тәмугутларына салган аллаларны ясый аннан соң. Аллаларның берсе дәшеп куя: ахры бездән алда тугансың. Таш балтадан гайры кулга тотар юньле коралы да юганым. Аны бары кемдер хуплап тора: талантлы син, кеше туганым. Һәм талантлы менә шул кешедән күз алдымда курбан чалдылар. Көчләп авыз иттерерләр иде. Йокылардан йолкып алдылар. Ташны кидерле каргышлар да, коткарыгыз дигән тавышлар. Алар арасында ераклардан, туганнардан килгән тавыш бар. Җир өстендә күп магач үссә, барсына да кеше астылар. Алсу шәфәк шаһид, ул бит безнең битне сөрткән канлы тастымал. Тавышлардан дәхшәт купмасын дип, сабырлыклар җаным аркылы сынган сөякләрне ялгый торган тылсым булып ташка саркыды. Тарих анналларын актара ай, халык каны тамган битләрне кат-кат укый. Кайсы баскынчының кай җирләрдә башы беткәнне. Йокыларны ушагыма ягам. Яфрак-яфрак ялкын телләре каеннарга кабынмыйча гына шигыремне сөйләсен әле. Йокыларны ушагыма яктым. Күз йомалмам бүтән ахрысы. Котылдым ла кыргыйлардан дисәм, шуларныкы пожар яктысы. Юл күрсәткән йолдызларны йота, терелгәннәр гүя тегеләр. Кыйткаларда яңа мәҗүсиләр курбан чалып биеп йөриләр. Муенга таш бәйләп су төбенә ташлаучылар шактый юл узган. Утыргытып утырмакчалар безнең үскә җилгән йолдыздан. Йолдызларга җитәр кулларыма, карурмандай моңлы башыма, кылыч сындыралган сүзләремә, су өстендә йөзгән ташыма, халкым йөрәгенә кил киләчәк. Яшәргә кил, чыктым каршыңа. Илләр җаны булган уяу ирләр йөрәгенә килсин туп-туры. Сиңа дәшә шулай, аллалардан алда туганнарның бер улы. Уят дисең, уят барламасаң җир йөзендә асылларыңны. Сизми калуың бар үзеңнең дә алар кебек асылганыңны. Ә кулдагы ташың телсез калган иң борынгы матдә. Син телле, син йөрәкле, үлемнәрне үтер, алып бабаларың шикелле. Икенче таш. Тик шагыйрьләр яклаганга гына җирдә исән калдык күрәсең. Кешеләрне аскан залимнең бу кара кабер ташы. Җирдән гүя чыгып карап тора, исән аның башы. Күзе бар күк явыз кисек башның Кылгалине эзли. Икенче кат үтерергә теләп эзли, өмет өзми. Шикраеп күзгә карап тора. Мин тарихың имеш. Ярамыйм әллә тарихыңды мин калдырган килеш. Мин бит аның үз кулларым белән башлам бабын йырттым, уртасынданың тәмләп кенә ие чәйнәп йоттым.
Әлмәттә яз, тіреләрне күккә тарта ил құяшы, яшел үләннәргә күмеләчәк тиздән залим башы. Бу хәл моннан 1000 ел элек булган, залим яшь чагында, иң сөекле кәнизәге үлгән аның кочагында. Шашып кала, үлде бердән берем, ник башкалар тире? Үтерелгән шунда исәннәрнең күренгәне бире. Үз чираты җиткәч Гали аңа, «Эй падишам» дигән, «Синең гүзәлең бит бары сине сөймәгәнгә үлгән. Минем җанга күчкән сиңа тиеш мәхәббәте аның, менә мине тотып утта яндыр, койма халык канын. Йөрәгемнең көлен сипсәң әгәр аның йөзләренә, җил тизлеге белән җан иңәчәк синең гүзәлеңә». Сөйгәненә шулай гына барып булачагын белгән. Шагыйрь утка кергән, патшаның тик авытлары өргән. Уттан килгән утка китсен диеп яндырганнар аны. Менә шулай сөйгән ярын куча Кол Галинең җаны. Шактый озак без карашып тордык икәү кара-каршы. Кулга алдым 5 таш уенына, ярар патша башы. Җиргә бәрдем, чәчелделәр таштан гасырлар һәм еллар. Бу туган җир ташы, сөенечтән беренче ташлылар. Бер тауны калар, айырган тик залим биргән җәза. Үз язмышын каргап бу кара таш безгә шигырь яза. Яра тамгаларын юам, 10 гасырны чайкыйм кимендә. Зәй сулары ташка тигән сайын әрнүләрем кими минем дә. Бүгенге гам я миңәшәк ташка күз нурмагына төренсен. Терелтүнең тылсымнарын монда миннән башка тагын кем белсен? Күңел генә бер кагылып куйсын, илһамымның тылсым кудрәте, бөек кулның ут каберен изләп очып барган аккош сурәтен җанландырыр, канатына языйм иманымның шигырь сүрәсен. Тик шагыйрьләр яклаганга гына җирдә исән калдык күрәсең. Исән калдык. Исәннәргә калды исәпләргә сыймас мираслар. Мөһер кирәк түгел, моны ташка уйыл җыры уйылып раслар. Гали рухы дәшә, бер бомбага син саркофаг яса ташыңнан. Бомбаларны кеше оялмыйча кошлар оясына ташыган. Бер бомбага яса, җир шарына кирәк булмас әгәр шартласа. Барыбыз да галәм бәгыреннән мурдар китәчәк безгә баса. Өченче таш. Яши күптән инандык без. Үз илендә йөрәк янмаса, тумаска да мөмкин, ә тумасаң, үлмәскә дә мөмкин ләбаса. Хисләремә генә ут кабынган, кан тимәгән күлмәк тәнемдә.
Күрәләтә сөю кылычына башын куйган Таһир хәлендә, елдем дә алдым илем ташын, җаным җәйли торган җәйләүдән. Тау булгандыр бәлки, нәни генә бер тылсымлы затка әйләнгән. Ни булганбыз элек галәмдә без? Кем булганбыз? Дусмы, көндәшме? Таш сүземне сабыр гына бүлеп, тик мин аңлар телдә эндәште. Я, сиңа бәхет кирәкме? Таш өстенә яшен тамсын, каның тамсын, үсеп чыгар. Сиңа мәхәббәт кирәкме? Дөрлә, дөрлә, таш эрсен, каршы чыгар. Я, озын гомер кирәкме? Бер ташыңны дошман алса, кыл ясаса, кылыч чыгар. Алга, алга, гомер алда, йөрәк чыдар, йөрәк чыдар. Тау бер ташка үрелгән чакта авырлыгын кая аткандыр. Үзең тамчы таралсаң да, кешеләрне табып шатландыр. Бергә таралыйк таш, вак-вак ватып мин һәр кемгә бирим өлешен. Яуган яңгыр кебек, тигез иңсен кешеләргә кылган бу эшем. Бер кисәген салам, үз иленнән хәер сораучының кулына. Әйтеп салам, менә шушы таштан бәхетеңне тапсин, шул гына. Яңа дәверләргә атлаганда кем хәленә кермәс юлдашның, үзен үзе шәлләп елаучыга бер кисәген бирәм бу ташның. Әйтеп бирәм, кешедәге көчне куркаклыгың белән каплама. Хәрәкәттә генә саклана ул мәңгелек тере тантана. Кулларыңа бирәм, башка бәргән ташлардан да кеше юл сала, һәм исбатлый, киләчәккә барып була икән ташлар яуса да. Әле кичә генә остаз абый сөйләт диде серен ташларның. Алар белә, күптән диде ни күргәнен безнең башларның. Үзеңнеке булгач таш та җылы, кулың туңган, җылы тәле ди. Хәйләкәр ул абый, ташлар аша минем ятим җанны иркәли. Аш белән бәр диләр, тыңлама ди. Таш белән бәр әгәр тисәләр, аш белән күп бәрдек. Барыбер тамырыңнан сине кисәләр. Андыйларга мин тау белән бәрдем, йортлар салдым, белдем китәсен. Табан астындагы җирдән кояш хәт бер гөлне күккә күтәрсен. Шундыйларның менә тагын берсе чат ябышты бүген юлымда. Нинди максат, нинди уйлар белән йөри икән дисәм ул монда, сорау белән килгән. Тау бер алгач, алыптан көч алып килдеңме? Үз илеңнән, үз телеңнән калып, озаграк яшәр идеңме? Теге ташның тагын бер кисәген бу адәмгә бирәм сындырып, кулга алу белән сихерләнеп тезләнә ул җиргә баш урып. Мөртәт йөзен танып калыгыз дип, яшен яктысында ялтырап китә дә таш. Аңа җавап бирә. Син килдеңме бездән җан сорап? Алып булмаяны һәм шулай ук булмаяны сиңа биреп тә. Кояшта ул, суда, көлдә, гөлдә, хәрәкәттә яши иректә. Комсыз тута, йота алмаяны, яши күчә яшьләргә. Мөмкин түгел безне һәм кояшны өйрәтергә ничек яшәргә. Өстәп куям. Яшәп инандык без, үз илендә йөрәк янмаса. Тумаска да мөмкин, тумасаң, үлмәскә дә мөмкин ләбаса. 「
4-нче таш. Әйдә таш, безнең кулга күч. Үлемгә бәрсәң генә сөрмә була алачаксың шагыйрьләр каләменә. Аяз көннәр белән бергә килде. Күрергә дип мин дә йөгердем. Галәм түрләреннән урап кайткан космонавты кебек шигырьнең уртабызда калды. Төбәлдем мин чәчләренең күксел агына. Ул нәкъ тере Әбүгали Сина. Илдә торып, илне сагына. Бер сәфәрдә 5 кыямәт кичеп илем сиңа кайтып булганын сагыш сихрләре ярдәмендә исбат итте менә туфаның. Туфан килә дигәч, күз нурына куендырды Галмәт каласын. Кунак булгач, әйдә йортыбызга, җаныбызга кирип карасын. Җан азатлык ташы, иләребез намус таяк чупай ташыннан. Күрше диде, таш гасырдан алып, бар гүзәллек монда ташынган. Гүзәл йөк тиягән кәрваннарга охшатып ул һәрбер факелны, яшь калада йөрде, җыры белән яклый безнең акылны. Урамнардан узды ырбагыйлар язган сыман аппак ташларга. Яңа йортның әле түшәме юк, ә бит мөмкин яши башларга, учак кабызырга мөмкин дип әйтте шагыйрь сабыр сөенеп. Җидегәннәргә менеп җитәрсез бит, таш өстенә булай таш өеп. Җитез генә җиргә иелде дә, уч төбенә кунды вак ташлар. Бер алманы 5кә бүлгән кебек, күрегез ди, нинди охшашлар. Бер алманы 5кә бүләйек дип өйрәтми җыр алма бүләргә. Сез әзерме дип сорый халык, бер-берегез өчен үләргә. Күккә шиданнан ташлар җиргә әллә төште, әллә төшмәде. Минем үз тарихым. Туфан 3 көн ташчы булып бездә эшләде. Бәхет өчен барган көрәшләрдә кемнәр зирәк, кемнәр алдынгы. Шулар өчен Әлмәт каласында шигъри байрак илеп калдырды. Җирдә шиксез галәмнең шигъри йөрәгендә яшәгән өчен генә дә бәхетләр арта миндә. Көн узын ташлар күтәреп, кул тала, җаным арый. Шул чакта Казан ягыннан сәламли Хәсән абый. Гүя җир шарын тотып ул, мин әле күрмәгәнне күрсәтә, күз салыным ди, бүреләр үлмәгәнме? Кар өстеннән ялан аяк тауларга менеп китеп, бүреләргә әфсен укыйм сихырчы сыман итеп, уйларым күбәләк булып куна яз гөлләренә. Берсенең әнә уртада кан тигән күлмәгенә. Бузлардан гына арын җир, карлардан гына арын. Табигать исбат итәчәк, дөньяда туфан барын. Җирем гөлләр бакчасы дип кешенең җырлаулары кайчагында үзе өчен шатлану икән бары. Ышанмасаң күзләреннән гөлләрен алып кара, ә үзен шакаллар улап, давыллар тулап йөргән далага салып кара. Куркудан елар, гөлләрен онытып үзен уйлар. Ярын оныткан егеткә нәрсәгә кирәк туйлар? Ә гашыйк соңгы сулышта гөлләрен барлый-барлый шакалларны буып ташлар. Ялгызга шул да ярый. Йырткычны буып үтерү ярты егетлек кенә. Туфан күк
туган телеңә кайтып җит әле менә. Туган җир, ташлар бакчасы. Бу ташым яшен ташы. 4нче ташым, әйдә бер сөйләшик кара-каршы. Таш җавап бирә. Елларны уздырдым әрәм генә. Сүрмә буласы таш идем туфанның каләменә. Язар иде минем белән. Үлемне бергә үтергез, бәхиллек юк, ярамый җиңелергә. Яшен ташы. Шагыйреңнең тавышын таныйсыңдыр. Яманга тотып бәргә син дә бит ярыйсыңдыр. Әйдә, күч безнең кулларга. Үлемгә бәрсәң генә сүрмә була алачаксың шагыйрьләр каләменә. Бишенче таш. Җилләргә булсаң тамыр, алар да илдә калыр. Тәмамлыйм дип торганда җырымны, 5 ташымны, кем кулыдыр таш атты тәрәзәмә, башыңны айрам дип уеңнан. Соңга калды уйларым, 5 ташыма уелган. 1000 балчыкка ватылды тәрәзәм пыяласы. Коштай учып кулыма кунды ташның яңасы. Күрәсезме? Ашаган кара йылан күзенә, тора иш була киек булан күзенә, шул буланны бутарлап ташлар бүре күзенә. Нигә бу таш тамчыда охшамыйсың үзенә? Бәрсәләр дә башыма, бу таш та бик кадерле. Хак кыйммәте бер үктер, тарихтамы, хәзерме? Менә карап торыгыз, күккә чөям мин аны. Күпме биек менәр ул, хөкемемдә калганы. Күтәрелсә ни кадәр, нәкъ шушы биеклектә алтын йып куйыгыз, ким булмасын бөртектә. Әнә шундый кыйммәте илдәге һәр ташымның. Я, кем ала? Юк, бирмим, уе бетәр башымның. Я, кем бәрде? Әллә соң берәр шаян баламы? Казанына таш салып аш кайнаткан ананы күрүчеләр булганын белми әле балалар. Калмаса бер ярмасы, ачлык буса баласын таш кайнаткан аналар. Аш кайнаткан аналар. Бала бәргән булсачы, кайсы ата баласы? Ул кемнәрнең душманы, кемнәрнең күз карасы? Аңлатыр аңа дөнья, ташлар бәрү ни була, ашка бәрү ни була, башка бәрү ни була. Ни ул ташка табыну, ни була таш ябыну? Үз ташыңа абыну, үз башыңа абыну. Һәм таш бәреп бу җирне җимереп тә булганын, үтереп тә булганын, кешене, үз туганын. Ул әле киләгенә, ул әле көләгенә, сөю кіріп җиткән җыр булып йөрәгенә. Әй, илләрем, илләрем, давылларым, җилләрем, җилләргә булсаң тамыр, алар да илдә калыр. Илдә калырлар иде, яфрак ярырлар иде.
теорема белән саубулашу. Бездә яши шундый бер өстенлек, уттан алда мөмкин балкырга. Жан синеке яшәү. Сабый чактан таш өстендә чәчәк булырга ирәттең дә, шиксезлегең хәзер ни хыялга сыймый, ни уйга. Син бәйләдең җанга, җырга керттең һәр бирене, һәр бер тамырны. Төн буена җирем чәчәк ата. Иртәгәсен кояш танырмы? Үзенекен кояш онытмый ул. Тау астында үскән талың да. Тора инде таш урманга әверелгән агачларында. Хәзер беркем балта чаба алмый җәзалардан азат алары. Тик ни күрер башлар дигән сыман, шомланалар дәрья таллары. Ни булса да, җирне минем хәлгә калдырмагыз дидер таш агач. Дар агачы кебек торам менә, сандугачлар килеп кунмагач. Күктән безне ай йолдызлар күзли, һәр бер йөрәк сихри бер учак. Раслый алам, алар җылысында таш агачта яфрак ярачак. Йомышлары төшкәч дуслар эзли, син кайдасың диләр. Ишетәм, тик күрешер көннәр, таш агачка сандугачлар кунар көн икән. Ташлар булып суга батмадым мин, ага-ага кайттым яңадан. Ташлар булып җирдә катмадым мин, каным саркып торгач ярадан. Яратырга сыңармадым, җанда йолдызлардан яуган сагыш бар. Әҗырларым минем, каным тамган таш өстеннән җыйган табышлар. Васияте шулай юлда йөртә утларда күп янган нәселнең. Сайладым мин кипкән иреннәргә су тигереп китү кәсебен. Халкым иген иткән кырда йөрим, сайламыймын урын биектән. Болыннарда сандугачлар белән сайрашырга җаным күнеккән. Шушы болыннарда үз халкыннан аерылган күпме батырны сандугачның моңлы фәлсәфәсе кызганмыйча ташка катырды. Кулларымда һаман ташлар уйный. Кемнеңдер тик йөзек кашында балкып китә ташы, сөйләгәндә моңнан килгән зарар хакында. Ул сөйли, мин йөзек кашын тыңлыйм. Туган телгә кемнәр ташлана, алар өчен җирдә мәсхәрәле җиңелүләр шуннан башлана. Бу сүзләрне үзем дәвам итеп таш күңелләр ирмон кушам. Ачык итеп йолдызларга сөйлим, балкый-балкый гүзәл сагыштан. Хак табигать белән бер тугандыр иманыбыз безнең телебез. Бер балкыштан, димәк чордан чорга яшәүләрне яклап йөрербез. Шуны сөйли кар яуса да, яшел яфрак куна куакка. Яфрак бомба яудырсалар, җир тилмерер сыңар яфракка. Җирне шушы соңгы хәсрәтеннән арындырмый калмас моңнарым. Илгә булмастайны бер кайчанда мин каныма манып тормадым. Китәм, җирнең суларыннан сулыш, утларыннан сагыш алырга, тамчы-тамчы тамып күлләренә күккә менеп яфрак ярырга. Җимереп тә бармыйм, җиңелеп тә, җиңел узмыйм чорны җай табып. Туры атлыйм, җирләр тетрәгәндә китсәм китәм бераз шайкалып. Илләр буйлап, рухи карап иңли киңлекне, янмый калганнарын суга сала кемдер көчләп таккан кимлекнең. Ташлы таулар югарыдан турып индерәләр җанга зурлыкны. Халкым башы түгел, хәтта җирнең ташы күтәрә алмый хурлыкны. Бездә яши шундый бер өстенлек,
уттан алда мөмкин балкырга. Бүйүк халкым давыл кучагында, минем жаным шунда, халкымда. Кулларымда аман ташлар уйный. Сез шагыйрь Рәшит Әхмәтҗанның «Бишташ» исемле әсәре буенча эшләнгән радиокомпозиция тыңладыгыз. Әсәрне Татарстанның халык артистлары Дания Нурлы белән Илдус Әхмәтҗан башкарды.